Тапшырыга килгән котлау сәламнәрен актаруны дәвам итәбез. Һәм экраннар алдына Николаевка районы Зур Чиркли авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Рамазанова Дания Сабитовнаны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 56 яшьлек матур туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кызлары Әлфия, кияүләре Илнур, оныклары Али һәм Аиша, улы Раил, килене Илмира, оныклары Розалина һәм Розалия котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сагыш тулы йөрәген учларына җыеп, гармун телләрен тарта-тарта, гомеренең әшесен, әлеге моңлы һәм сагышлы чыгарган көйләре астына яшереп, әнкәй бик матур гомер юлы уза. Бүген бәйрәмен көнендә әнкәй синең өчен шатланып та, моңсуланып та куябыз. Гомер елгасы туктамый ага да ага. 22 елдан артык пар канатың, без әткәебезне югалтканыбыз әле дә истә. Бер ялгызың, без балаларыңны авызыңа кабып үстердең. Безнең өчен акталып дөнья кудың. Үсеп җитеп, без дә үз ояларыбызны кырып сиңа матур оныклар бүләк иттек. Парсыз булсаң да, әниебез гомумән бер кайчан да ялгызлык хисе татымас дип өметләнәбез. Чөнки аның янәшәсендә һәр вакыт күп санлы дус туганнары, күршеләре, бала оныклары торалар. Әниебез һәр җыелышның яме булып тора. Кулларыннан гармунын төшерми, иҗат җанлы шәхес буларак бар бәйрәмнәрне дә матурлый. Һәр балага да үз әнисе кадерле була диләр. Менә инде безнең өчен дә әниебез иң матуры, иң акыллысы, иң тырышы, иң уңганы, иң сабыры булып тора. Әниебез безнең өчен яшәү чыганагы. Ул безнең шул кадәр сабыр. Хәзер дә ул һаман безнең өчен янып яши. Әниебез, без синең туган көнеңдә күз яшьләреңне киптерер идек. Рәхмәт сиңа, кадерлебез, бар җылыңны безгә бүләк иткәнең өчен. Син безнең олы хәрефтән фәрештәбез. Рабб, синең картлык көннәреңнең тыныч итсен. Җитәр, хәзер дөнья кума. Әзрәк ял итеп үзең өчен яшә. Без сине үлеп яратабыз һәм алдыңда бар яхшылыгың өчен түбән генә башыбызны иябез. Бүген бездә нинди бәйрәм? Туган көне әнинең. Бу дөньяда иң кадерле, якын кешем ул минем. Табигатьнең иң матур, ап-пак кышлар аенда, яңа еллар кергән чакта Зур Чиркли авылында, бабай белән әбиемдә булып бигрәк тә нәни, моннан 56 ел элек дөньяга килә әни. Бу дөньяда иң кадерле кешем син безнең әни. Яныбызда булган чакта кирәк түгел әллә ни. Синең пешергән ризыклар дөньяда иң тәмлесе, синең янда узган көннәр бар көннәрдән ямьлесе. Кулларыңнан гөлләр тама, син уңганнар уңганы, һәр бер эшне күңел биреп ихлас эшли торганы. Бүген әни туган көнең, зурлап бәйрәм итәбез. Бөтенебез чын күңелдән сине тәбрик итәбез. Иң кирәге сәламәтлек, саулыктан айырмасын, бала оныкларыңнан Ходаем кайырмасын. Безнең белән авырмыйча язсын озак яшәргә, бер-берегезне кадерләп, хөрмәт белән дәшәргә. Син булганда җаныбыз тыныч, синең белән бик рәхәт. Барысы өчен әни сиңа зур рәхмәт. Кадерле Дания Сабитовна, балаларыгыз сайлаган җыр тапшыруыбызны дәвам итәр, ә сезгә без бары бәхетләр теләп калабыз. Син миңа ал нурын таңнарынан, жиғансың син миңа бар гүлін даланың. Бергенсің қанатлар талпыныр шағымда, балалық рәхмәтім жырымда шағыла. Қадірлеп үстірген мин синең җимешең, куеның гөле бакча, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыйман, күңелең
bir bulegim tuğara yüregim bula kur qanağat riza bulşuşuna özüne atalgan jaramna qo'shib ol qadrlab o'stirgan men sening jemishing qo'yining guli boqsha nazlı jil sulashing endi bo'jit senda men senga sobiyman ko'ngling nazlaring ko'zingdan taniyman Sing amin enkeyim oldanam Sina dip izledim dünyanın asılan Ay bilen kıyaşna birim dip uyladım Urilip alırga jitmedi buylarım Qadrlab o'stirgan men sening jemishing qo'yining guli boqsha nazlı jil sulashing endi bo'jit senda men senga sobiyman ko'ngling nazlaring ko'zingdan taniyman endi bo'jit senda men senga sobiyman ko'ngling nazlaring ko'zingdan taniyman